Ярыймы киргә? Супер. Ага. Бу безнең Фәрит Абусалихов баш редакторның урынбасары булаймы? Урынбасары буласың берәр. Видео әзерлейтін болсақ. Әйе. Кисәтмешә килеп кердем. Фәрит абай, әйтегез әле, пожалуйста, Шәһри Казан газетасында нәрсә эшләп йөрисез сез? Нинди функцияләр үтисез? Нәрсә бирәсең дигәндә йөргәнем юк. Утырам. Нинди функциялар үтимме? Әйе. Һәрбер язма менә чираттагысын ачып куйдым. Безнең Лилия Гайнуллинаның язмасы. Әйе. Димәк, ул шактый гына вакыт алачак. Нәрсә әйтергә телим аның белән һәрбер язма минем кул аша уза. Дөресрәге аны укып танышып чыгам. Газета форматына туры киләме юкмы? Эчтәлеге һәм башка тематикасы буенча барысы буенча да айга, атнага, һәрвакыт менә шулай җыелышып, синең газетада катнашасың бит дип планлаштырабыз газетаны һәм шул план нигезендә күпчелек язмалар әзерләнә инде һәм шуларны бүген мәсәлән киләсе санда чыгачак язмыш, Шәһри Казан язмыш газетасын туплыйбыз. Ошыймсың сезгә эшләргә? Ничә ел эшлисез Шәһри Казанда? Шәһри Казанда бу ел 4 ел булган сәҗәйтен. Аха, ну ошыймсың. Шулай. Нәрсә ошамый? Менә шулай эшнең тыгыз вакытында эшне белгән бирүчеләр күп булса, ошамый башлый. Начар материаллар керсә, мин теләмәгән материаллар эчтәлек ягыннан башкасы ягыннан безнең форматка туры килмәгән материаллар булса һәм аны алай гына да түгел туры килмәү бер хәл һәм ник һаман чыкмый инде ул дип арттан җылап тавышкалар эчендә йөргән кешеләр күбәеп китсә ошамый башлый. Ага, безнең подписчикларга сәлам әйтегез әле. Кул булгапмы болай? Әйе, кул булгап, давайте. Сәлам сезгә. Рәхмәт.